Дуслар, biz bugün Sibir татарларында айрыша популяр булган, ремчик белән ясала капшырма дип атала ризык ясыйбыз. Моның өчен без алабыз менә шүпрәле камыр. Аның эшлеге өчен алабыз әйткәнемчә ремчик. Ул ремчиккә салабыз без эшлеккә бер йомырка, һәм сары май тәм өчен салабыз, һәм туз. Шушыларны салып без хәзер эшлекне булгатабыз. Капшырманы теләгән кеше эченә суган салып та ясый ала. Суган белән дә үзгә бер тәмле тәм белән килеп чыга капшырма. Без бүген сугансыз вариантын алдык. Тәминчәкне туз салабыз шулай. Һәм булгатабыз.